Исәнмесез, эфирда яңалықлар шығарылышы, студияда Лилия Гатина, алға таба қайбір темалар турында. Медицина тикшеруі үйде, Йоршолыда диспансерлаштыру дәуам ите. Йоршолыда яңа йыл алды кейфем, киштелер тиз бушы, шолылар нерселер сойлы. Шираттағы премьерам, татар драма театры труппасы шығыры документаль спектакльләр сериясын дәуам ите. Медицина тикшеруі үйде. Бейік ватан соғышы ветераннары, фронтовиклар, тыл хызмәтченнәрі, элекеге концлагер тұтқаннары үйде диспансерлаштыруға исәп тұта ола. Оларға соғыш ветераннары үшін госпитальдан мультидисциплинар бригада шығам толырақ біздің олдағы материалда. Мефтах Нуритинов кунакларга хәр вакыт шат, аңа 96 йәш, ләкин ул әле дә шат күңелле һәм энергиясы ташып тора. Элеккеге фронтовик сүзләренчә, аңа Бөек Ватан сугышы башланганда нибары 15 йәш булган. Ул вакытта тыл хезмәткәре була. Ә 2 елдан соң аны сугышка алалар. 6 айлык әзерлектән соң Белоруссия фронтына җибәрелә. Аның сүзләренә караганда, куркыныч вакыт тик алга барырга кирәк һәм артка бер адымда юл юк. Артта Сталин батальон тұра, артта шегірге ярамы, только алға. Уль, сен уже кіші баласың, так. Анда сенің қорқуы ол, анда артқа бермейтін. Мүфтах Нуритинов Югославия, хәм Венгрия, Румыния, Чехословакияны азат итуде қатнаша. Ул қорқынышшылар аны шынықтырған деп саны медицина қызметкерлері. Сәлеметлігі бойынша. Изменениялары бар аның. Дорылары язылған, ол іше күн сайын. Хәзірге оның состояниесі бик әйбәт. Үйдегі диспансерлаштыруға 20 минуттан артық уақыт берілі. Медицина қызметкерлерінің составы түрлі болырға мүмкін. Мүфтах Нуритиновның невролог, терапевт, һәм шәфқат туташы қорады. Шулай ұқ, әлікігі фронтовиклар тыл қызметшенлері керек болған ұшырақта стационарға юллама ала. Олар соғыш ветераннары госпиталінде дауалана. Озеля Шаймухаммедова, Эльмира Ганитинова, Сергей Вильданов, яңалықлар. Йоршолыда яңа йыл алды кейфе. Шәһәрдәшләрнең бәйрәмгә визәү әйберләрен һәм товарларны күпләп сатып ала башлауларын тагын ничек аңлатып була? Кибет хезмәткәрләре әйтүенчә, декабрдә бәяләрне төшереп сату булмаска да мөмкин. Киштәләр тиз бушый. Шолылар нәрсәләр сойлы? Бу хакта алдагы материалда сөйләрбез. Алина Сулейманова яңа йылға әзерләнә. Элегерәк бәйрәмгә бизәү әйберләре һәм товарлар сатып алу белән декабр ахырындарақ шөгыльләнгән булса, хәзер кыш әле башланып кына китүгә карамастан, Шершинда аның фатирында үзәк урынны алган. Уенчыклар, мишуралар һәм башка бизәү әйберләре генә сатып аласы калган. Шәһәрдәшебез сүзләренчә, авыр вакытта яшибез. Кибеткә бару моңсу уйлардан арынырга ярдәм итә. Хочется быстрее чего-то яркого, новогоднего, приятного, что вот сегодня уже вышло. По магазинам прошлась, взяла игрушки, хотя их очень много, но хочется обновить и купить что-то новое, необычное, яркое. Кибет хезмәткәрләре әйтүенчә, бәйрәм бизәкләренә ихтияҗ октябрь урталарында ук 5 тапкырга артқан. Узган елларда алай булмады, ди белгечләр. Зур ихтияҗ булган товарларның рейтингы да төзелгән инде. В этом году особенным спросом пользуется у нас снежная коллекция, так называемая. Это коллекция узбекского текстиля, полотенца. Вот, тоже огромный спрос, просто небывалые продажи. Мы, конечно, не ожидали, что так оценят их наши покупатели, потому что это новый поставщик, как раз-таки в процессе вот, замены транснациональных брендов. Шалылар яңа йыл тематикасы төшерелгән сауыт соба сатып ала башлаган. Шулай ук халық бүләк тартмалары һәм пакетларда сатып ала. Кибет хезмәткәрләре билгеләп үткәнчә, сату алу мондый темп белән дәвам итсә, декабр айында традицион хакларны төшереп сатуга товарлар калмаска да мөмкин. Экспертлар фикеренчә, шул рәвешле шәһәрдәшләр яңа йыл атмосферасы, тылсым һәм могҗизалар вакытын булдырырга омтыла. Озеля Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Игелекле эшләре өчен бүләкләр, Шоллыдан иреклеләр, мәрхәмәтле Татарстан волонтерлык өлкәсендә республика премиясен алуға номинацияләнгән. Онда теләге булган һәр кем катнаша алды. Йор Шоллыдан 6 кеше номинацияләнгән. Бу турда безнең алдагы сюжетта. Екатерина Жданова кішкенәдән үк балаларға ярдәм итергә хыялланган. Ул вакытта ирекле ойышмаларның барлығы турында белмәгән. Шәһәрдәшебез аларның компаниясының хәйрия эшчәнлеге 50 игелекле эш акциясыннан башланганын искә төшерә. Мы везде, где это необходимо. Вот куда нас зовут помочь, мы и снег можем потаскать, убрать, и листья убрать, да, и закупить корма различные, и провести какую-нибудь социальную акцию. Мәрхәмәтле Татарстан премиясында әлеге ойышма җаваплы бизнес номинациясында җиңү
жеңу үшін күрәше. Береді Руслан Нигматуллин да қатнаша. Аның компаниясы социаль әхәмиетке ие проектларны тұрмышқа ашыру үшін ішмәкерлеріні һәм волонтерларыны бірләштірі. Мәсәлән, алар Шаллы һәм Тукай районларында мобилизацияләнүшеләргә бергә кирәк яракларны жиғаннар. Лисичанскийга гуманитар ярдәм жибәргәннәр. Шулай хәрби бурычлы гаиләләргә ярдәм күрсәттеләр, балалар өчен бәйрәмнәр оештырдылар. Мы их вводим в кинотеатры на выходные, так как их родитель находится на территории СВО, то устроили такой день отца. И они ходят бесплатно, мы им еще дополнительно покупаем сладости. Премия алуға шулайық иштимағы бірләшмәләрдә номинацияләнгән. Дария Белоусова синең балашақ инициаторлары ұйышмасы жетекшісі бұларақ, олар үшін игілікле Татарстанда қатнашы өзуік жеңу деп таны. Самое главное в добровольческой деятельности – это понимание того, что твоя деятельность действительно кому-то нужна. Так и премия «Добрый Татарстан», она просто лишний раз показывает, что то, что мы делаем, это важно, это нужно и это ценят. 2022 елда 289 гариза. 6 яштан башлап теләге булган һәр кем ирекле оешмалар һәм бизнес вәкилләре катнаша алды. Җиңүчеләр тиздән билгеле булачак. Айзилә Шәймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татар драма театры труппасы иҗатлары турында гына түгел, шагыйрьләрнең язмышлары турында да сөйләүче шигъри документаль спектакльләр сериясен дәвам итә. Ширатта Фатих Кәрим Хәлбуки куелышын тулырак хәбәрчебез материалында. Спектакльда Фатих Кәримнең фаҗигале язмышы күрсәтелә. Аның иҗаты окопларда снарядлар шартлавы астында туган мирас, тормыш иптәше Кадрия Ишкулованың мәхәббәте һәм тугрылыгы аркасында Фатих Кәримнең иҗаты һәм исеме кешеләр йөрәгендә хөрмәткә һәм үлемсезлеккә ия була. Ул бөек шәхес, күп кенә тормышында кыйынлыклар күргән, зур авырлыклар аша үткән, ә шулай да ул кешелекле булып калган һәм туган ил дип янып яшәгән, шул туган тел ишендә, туган ил ишендә. Ул чын патриот булган илебезнең. Нинди генә әйтәм, кыйынлыклар күрсә дә, ул бер вакытта да илгә каршы бармаган. Әлеге спектакльдә Фатих Кәримнең образын, характеры белән тудыру, һәм инде Кадрияның образ берләштерү, аларның икесе дә чын кешелек кеше булуы да шул, шуңа да карамастан аларның кешеле рухлы булуына да алар барысында бергә җиңеп чыгалар. Хәлбуки шәһәрнең яш буыны өчен театр педагогикасы кысаларында оештырылган. Икенче спектакльне беренче тапкыр татар драма театры актерлары Зөлфия Галиуллина һәм Фердус Сафин режиссерлаштыра. Бу безнең режиссер буларак беренче тәүге эшебез. Шуңа күрә бик қаушата, тулқынландырғыш деп айтсак була. Театрның алдағы планнары инде ул тиздән яңа ел җитә. Шуңа күрә без нәни тамашачыларыбызга инде Туфан Миңнуллинның «Авыл ите Акбай» дигән спектаклен тәкъдим итәчәкбез. Шуңа күрә үзебезнең матур залларыбызда көтеп калабыз. Хәлбуки спектакленең өченче өзеге шагыйр Хади Такташның тормышы һәм иҗаты турында булачак. Аны Чаллы халкына яңа елдан соң татар драма театры сәхнәсендә күрсәтәчәкләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Премьера. Галимҗан Ибраһимовның Алмашуар әсәре буенча эшләнгән Торлан фильмы 2022 елның декабрь аеннан кинотеатрларда. Яш чикләве 6+. Сатып алдым кэшбэк, сатып алдым кэшбэк. Акбарс банкның Мир дебет картасы һәм бар нәрсәгә 10% кэшбэк белән бу процесс бер кайчан да тукталмаячак. Акбарс онлайн кушымтасын урнаштырыгыз һәм картаны бушлай рәвештә рәсмиләштерегез. 15 декабря ДК КамАЗ. Легендарный мюзикл «Призрак оперы». Женщины слишком долго помнят неподаренные розы. Закажи незабываемый букет в магазине «Цветочный дом». Наш адрес – проспект Мусы Джалиля, 46Б, остановка ДК «Энергетик». Мы работаем круглосуточно. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3 тысячи рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru.